Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ике тапкыр батырлык ордены белән бүләкләнгән Рәис Гыйләмовны Апас районының Шыгай авылында кичкенәдән көрәшче булып үскәнен беләләр. Милләт яме йола бәйрәмнәрдә. Саба районында шул исемдәге фестивальгә йомгак ясадылар. Кабатланмас моңнар Казанның Чулпан мәдәният үзәгендә тамашачылар яратып өлгергән кушылып җырларлык тамаша булды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 30 гыйнварда Татарстанда һава шартлары начарлануы көтелә. Синоптиклар республикада кабат күбәйтеп кар явачак, буран, кар көртләре көтелә дип фаразлый. Шулай ук көчле җил тизлеге секундына 15-16 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Юлларда көчле бозлавык саклана, буран вакытында күз күреме 100 метр һәм аннан да күбрәккә начарланачак. Үзәк сайлау комиссиясе Владимир Путинны агымдагы елның мартында сайлауларда Россия президенты вазифасына кандидат итеп теркәде. Шулай ук Үзәк сайлау комиссиясе бер тавыштан гамәлдәге лидерның шанычлы затлары тарафыннан тагын 198 кешене раслады. Хәзер президент постына 11 кеше дәгъва кыла. Элегрәк сайлау комиссиясе Леонид Слуцкийны, Николай Харитоновны, Владислав Даванковны теркәгән иде. Алар парламент партияләрен тәкъдим итә. Шуңа күрә аларны хуплап имзалар җыю таләп ителмәгән. Калган кандидатлар 31 гыйнварга кадәр Үзәк сайлау комиссиясенә кимендә 100 мең имза тапшырырга тиеш. Туган иле өчен биреп бөтен көчен. Апас районы Шыгай авылы егете Рәис Гыйләмов бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнаша. Ул бирегә килешү нигезендә киткән. Рәис кылган батырлыклары өчен 2 тапкыр батырлык ордены белән бүләкләнгән. Шулай ук батырлык өчен фидакар хезмәт өчен медальләре дә бар. Язмабыз Апас районыннан. Шыгай авылы егете Рәис Гыйләмов сабыр хылыклы Рауил әфәнде һәм мөлаем Розалия ханымның кыю батыр уллары. Бу гаилә белән аралаша башлагач, иң элек алар улларының балачагын, хыялларын искә төшерде. Дөньяга килгәндә бер генә кила иде. Шуннан бер ул кичкенә чагыннан хыялы спецназ була, ул бер эш эшерендә генә инде. Спецназ булам дип әйтәдер. Аннан теге самолет төшә башласа, пыр дип әйтәдер инде. Мин аны аңламыйм да, икәү чавыш чыгадыр. Урамга күрсәтәдер, самолеттан сикрәм дип, парашютта сикрәм дип. Хыялы шуңа. Аның бөтен хыялы тормышка ашты. Рауил әфәнде дә, Розалия ханымда гомер буе фермада эшли. Шуңа күрә өйдәге бөтен хезмәт диярлек балалар өстендә була. Алар кичкенәдән эшләп, бер-берсенә ярдәм итеп үсәләр. Уллары Рәиснең сабырлыгы, ярдәмчеллеге әнисенә ошаса, кыюлыгы, батырлыгы әтисе ягыннан килгән. Ул кичкенәдән көрәш белән мауга, түгәрәккә йөрер өчен 6 классны тәмамлагач район үзәгенә килеп укый. Бәйгеләрдә катнашып, һәр вакыт беренче урыннарны ала. Салон телләренә керәшеп, Үзбекстаннан постоянно мәртәбә жактырмады, Үзбекстаннан постоянно батыр калды. Рәис Гыйләмов районның һөнәр училищесында укыганда армия сафларына китә. Аннан кайткач та хәрби киемен салмый, килешү төзи. Бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнаша. Йомшак күңелнең дәрсләргә әйткәндә, әти-әнин хөрмәт итеп, белгән бишә үзе бөтен авырлыкларны үзе җиңеп килә. Рәис батырлык өчен, фидакар хезмәт өчен медальләре иясе, кылган батырлыклары өчен 2 тапкыр батырлык ордены белән бүләкләнгән. Безгә бер кайчан да куя икән әйтмәде. Улым син куя, бөтен кешегә посылка җибәрәләр, мин дә җибәрәм дидем. Аны диде, мин диде, Шыгай белән Апас арасында диде. Соң улым орден мужество нәрсә өчен бирәләр соң дидем. Орден националь медальләр нәрсә өчен бирәләр? Әни яхшы пешергәнем өчен, повар булганым өчен диде. Соң улым һаман шулай яхшы пешереп кенә нигә? Әни мин таныклар җавамын диде. Ул бер кайчан үзенең эше турында бер нинди эш икән, кая икән дә әйтми ул. Әти-әнисе Рәис өчен һәр вакыт дугада, изге теләктә. Шул ук вакытта горурлы хисләре дә кичереп яши. Хәлләрен белеп, ярдәм итеп торучыларга олы рәхмәтләрен ирештерәләр алар. Җитәкчеләребезгә Айнар Габдулхановна, Ленар Таватовичка бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Семьям исеменнән, балаларым исеменнән. Рәис Гыйләмов авырлыклардан курыкмый, максатына туры юл яра. Ил иминлеге сагында туруны бурычы дип саный. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы.
Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез. Контракт сөгәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум. Махсус операция зонасында булганда ай сайын 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Республикада миграция сәясәтен гамәлгә ашыру мәсьәләләре турында Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан халыклары дуслыгы йортында түгәрәк өстәл утырышында фикер алышты. Дәүләт Советы депутатлары Татарстан Казанышлар Республикасы масштаблы автобус марафоны кысаларында шәһәрләр һәм районнарга килүләрен дәвам итте. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә. Алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Төньяк башкалада Ленинградны фашистлар блокадасыннан азат итүнең 80 еллыгын билгеләп үттеләр. Бу датага Россия президенты Владимир Путин катнашында митинг узды. Халак булган яклаучыларны искә алырга Санкт-Петербургка илнең барлык җитәкчелеге, шулай ук төбәкләрдән делегациялар килгән иде. Татарстаннан парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Халыклар дуслыгы йортында түгәрәк өстәл утырышында миграция сәясәтен тормышка ашыру турында фикер алыштылар. Утырышны Дәүләт Советы рәисе, Татарстан халыклары ассамблеясы советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин уздырды. Хәзер республикада 87 мең ярым чит ил гражданнары бар. Дәүләт Советы депутатлары Россия кануннарына төзәтмәләр кертергә планлаштыра. Әгәр дә алар илгә кергәннән соң 30 көн дәвамында укуга яки эшкә кермәсәләр, безнең илдән китәргә мәҗбүр булулары турында сүз бара дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин. Республика милли иҗтимагый берләшмәләре эшенә айрым тукталдылар. С момента учреждения ассамблеи 1992 год, кто помнит, география национального движения республики постоянно ширится. Наши ряды пополняются новыми участниками, растет состав национальных общественных объединений. Казанның Вахитов районы оешуга 50 ел тулуга багышланган тантаналы чара Камал театрында узды. Кичәдә катнашучыларны һәм кунакларны республика җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Вахитов районы 1973 елда төзелгән. Бүген биредә 85 меңнән артык кеше яши. Район территориясендә зур оешмалар эшли, социаль инфраструктура үсеш алган, ә район үзәге Казан Кремле ел сайын берничә миллион кешене җәлеп итә. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, шәһәрнең тарихи өлешен үзгәртеп куруга Казанның 1000 еллык юбилеена әзерлек зур этәргеч була. Ул вакытта Татарстан дәүләт киңәшчесе, республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев ярдәме белән тузган торакларны бетерү буенча масштаблы программа эшли башлый. Шуның нәтиҗәсендә 17 меңнән артык гаилә төзекләндерелгән фатирларга күчә. Республика парламенты җитәкчесе Вахитов районы ветераннарына рәхмәтен белдерде. От года к году трудом и усилиями район хорошеет. Строятся современные жилые комплексы, капитально ремонтируются дома, появляются новые общественные пространства, аллеи, парки, оригинальные газоны и клумбы во дворах. Продолжая традиции, заложенные ветеранами, сегодня в промышленности, здравоохранении, образовании, культуре, в сфере бытового обслуживания Вахитовский район трудится целое созвездие по-настоящему одаренных, успешных профессионалов. Узган атнада депутатлар Татарстан Казанышлар Республикасы масштаблы проектында катнашты. Автобус марафоны Нурлат, Аксубай, Алексеевск районнары, Болгар һәм Чистайда булды. Муниципалитетларны һәм республиканың узган 5 ел эчендә нинди үсеш кичерүе турында сүз барды. Дискуссиялар барышында уңышлар турында сөйләделәр. Милли проектлар һәм Россия президенты Владимир Путинның май указлары кысаларында гамәлгә ашырыла. Ул аны 5 ел элек башлап җибәргән иде. Беренче чиратта алар тормыш сыйфатын яхшыртуга, уңайлы шәһәр мөхите тудыруга, халыкның икътисади активлыгына юнәлдерелгән. Һәр проект федераль һәм республика программалары буларак бара. То есть, например, обустройство парков и скверов, общественных пространств. Опять же, обсуждалось со всеми жителями районов, вот каким должен быть парк, что в этом парке должно быть. Активности для детей, активности для молодежи, активности для старшего поколения. Это говорит о том, что вовлеченность населения в первую очередь должна в национальные проекты. Но, конечно, цифры говорят сами за себя. Все национальные проекты работали в нашей республике очень хорошо. Очень хорошо. Они преображали нашу действительность, улучшали жизнь людей. В дальнейшем они будут продолжены. Обязательно. Узган атнада парламентарийлар үз сайлау округларында эшләде. Мәсәлән, экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек комитеты рәисе урынбасары Тахир Хадиев Азнакай районында булды.
Анда гражданнар җыенында катнашып, район хезмәт коллективларының берсе белән очрашты. Алар нефть һәм табигый газ чыгару өлкәсендә шөгыльләнә. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты рәисе урынбасары Камил Садриев төбәк иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә гражданнар белән очрашты. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Әлмәт Татар дәүләт драма театры Казанга гастрольләр белән килә. 18 һәм 19 февраль көннәрендә ул әле өйләнмәгән иде һәм Ат карагы спектакльләре Казан тамашачысына тәкъдим ителә. Ул әле өйләнмәгән иде спектакле Казанда инде 3нче тапкыр күрсәтелә. 2 спектакльне дә режиссер Айдар Җаббаров сәхнәләштерде. 2 спектакльдә Әлмәт театрында зур уңыш белән барды. Ул әлиләнмәгән спектакль миңа калса үзенең тамашачысын ул Казанда тапты инде, барысы да аны ярата дип беләм. Шулай ук менә миңа да сорау бирсәләр, иң яраткан спектаклең дип, ул чыннан да минем иң яраткан спектакльләремнең берсе. Аның чыгарылышы да бик кызыклы булды. Гомумән ул анда бар трагедияда, анда бар комедияда, анда бар философияда, гомумән килгән кешеләр безнең тамашачыларыбыз үзләренә кирәкле сорауларга җавап табып китә ала дип уйлыйм. Изюминкасы ул спектакльнең бу спектакльдә бары тик ир-егетләр генә уйный. Ирләр генә, хатын-кызларсыз, шуңа күрә бу спектакль шундый көчле, ирле, энергиялы спектакль. Шушы көннәрдә генә Казанның Чулпан мәдәният үзәгендә Тәртип радиосының кабатланмас моңнар проектының чираттагы концерты булып узды. Бәйрәмнең матур мизгелләре Фәннур Хәсәнов язмасында. Исеменнән үк күренгәнчә, әлеге концертта тамашачылар яратып өлгергән, кушылып җырларлык кабатланмас җырлар яңгырады. Минемчә, бу исемгә бик тирән мәгънә салынган. Чөнки халкыбыз элек-электән шул кадәр талантлы булган, һәр җыр үзенчә туган, кабатланмас булып, бер-берсен кабатламый торган булып, безнең Тәртип радиосы һәм аның бүгенге концерты халкыбызның һәр моңының, һәр җырының кабатланмас икәнлеген раслый тагын бер тапкыр. Millilikni, үзебезнең традицияларны, ана рухи кыйммәтләребезне матур итеп, теге халыкка үтемле итеп җиткереп бара. Һәм бу юнәлештә излекле рәвештә бара ул. Теге бер яктан икенче якка таралу түгел, теге үзгәреш силләре дә башка да кирәк түгел. Менә шушы ягыннан мин аңа хөрмәтем зур. Әйе, бу гади генә тамаша түгел. Кабатланмас моңнар концертының беренчел максаты милли мирасыбыз булган җыр моңнарыбызны оныттырмау булса, икенчедән буыннар чылбырын измәүдә гаять зур күләмдә эш алып баручы радио булудадыр. Мин монда бүген килдем, үземнең татар халкының милли моңнарын тыңларга, чөнки мин үземнең татар булу белән горурланам, һәм мин үземнең татар телемне бик яратам. Һәм мин үземнең татар җырына, татар моңына гашыйк кеше. Шуңа күрә бүген шушы милли моңнарыбызны тагын бер кат тыңларга һәм онытылып бара торган кызганычка каршы, онытылып бара торган җырларыбызны тыңларга килдем. 40 ел журналист булып эшләдем. Менә шушындый мөгамәлә, менә шушындый мөнәсәбәт, җанлы аралашу моңарчы булмаган кебек миңа. Тәртип радиосы бүген радио дулкыннарына чыгып сәхнәгә күчте. Безнең традициягә кертергә җыенабыз. Бу әйберне Тәртип радиосының аның тыңлаучылары үзгә. Алар менә без теге яхшы мәгънәдә дип әйтәм, секта кебек. Менә шул тәртипне татар алар шалтыраталар, борчылалар безнең өчен. Мин мәсәлән Тәртип радиосын тыңлап туя алмыйм, армыйм. Халык җырлары ата-бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле вә иң бәһале мирастыр. Халык җырлары халкымыз күңеленең һич тә тутыкмас вә күгәрмәс саф вә раушан көзгеседер. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай яшәгән һәм иҗат иткән шыр бездән ераклаша барган саен татар халык милли мирасының бөеклеген һәм күп кырлылыгын ныграк тоябыз. Кабатланмас моңнар концертын
оештыруның сәбәбе дә безнең менә шушы буыннар чылбыры өзелмәсен, әле безнең бармак белән генә санап бетерерлек аз санда калып барса да өлкәннәребез бар. Аллага шөкер, алар фольклор өлкәсендә дә, халык җырларын башкару өлкәсендә дә, гомумән җыр сәнгатендә бик зур урын биләп торган шәхесләр. Һәм бу концертның максаты, безнең бит инде тәртип радиосының максаты үткән белән көткән арасына күпер салу дип әйтәбез. Менә шушы үткән дип әйтеп булмый, әүвәлгене саклап торган артистларыбыз белән яшьләрне бер тамашада очраштырып, аралаштырып, булдырылган кадәр яшьләр олылардан үзләренә кирәкле хәзинәне алып калсын иде дип эшләнгән эш бу. Тукайның язган шундый сүзләре булган бит, нишләп безнең тәнгә мунча бар, җанга мунча юк дип. Тәртип радиосын мин җанга мунча дип әйтер идем. Чөнки бүгенге көндә дөньяны тотып тора торган иң төп сыйфатларның берсе ул мәрхәмәтлелек, кешелеклелек һәм менә шушы безнең әби-бабайларыбыздан, буыннардан, тамырлардан килгән язылмаган кануннар, традицияләр, менә шушы нәрсә җитми безгә. Концертта халкыбызның күренекле артистлары белән бер рәттән яшь буын җырчылар да катнашты. Мирас балалар бию ансамбле һәм Сайдар баянчылар төркеме чыгышы да тамашачылар күңеленә хуш килде. Фаннур Хәсәнов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. 2023 ел республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булды. Бу көннәрдә Саба районында да Милләт яме йылы бәйрәмнәрдә дигән фестивальгә йомгак ясалды. Һәм быел гаилә йылына старт бирелде. Фестивальгә килгән тамашачы өчен бәйрәм чарасы Саба районының мәдәният йорты фойесыннан башланды. Биредә халкыбызның милли гореф-гадәтләрен чагылдыручы майданчыклар белән танышу мөмкинлеге тудырылган иде. Иң мөһиме, балалар бакчалары, мәдәният оешмалары әзерләгән милләтебезнең төрле йола күренешләре һәркемнең күңеленә хуш килде. Фестивальның йомаклау чарасын Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов ачып җибәрде һәм быелгы гаилә йылына старт бирде. Безнең дәүләтебездә, республикабызда гаилә йылы итеп игълан ителде. Һәм инде дөрестән дә иң кадерле, иң гаилә. Гаилә булса бөтен калган өчен саулашлый. Милләт яме йола бәйрәмнәрдә фестиваленең җиңүчеләре авыл җирлекләре, Шәмәрдән һәм Саба зоналары буенча билгеләнде. Җиңүче исеменә бер юлы берничә оешма лаек булды. Район башлыгы җиңүчеләргә рәхмәт хаты белән акчалата бүләкләр тапшырды. Районда төрле милләт вәкилләре яши. Һәр кайсының үз гореф-гадәтләре, йолалары, бер-берең белән дуст-тату яшәү милләтнең матур сыйфаты. Инде милләтләр арасында менә шундый үзара ихтирам булганда, халык традициялары югалмый, милләт яши. Быел гаилә йылында районда буыннар тарихы гаилә ядкәре дип исемләнгән Шәҗәрә фестиваленә әзерлек башланды. Шулпан Амири, Раилә Галәуина, Рәзил Нигъмәтов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Динебездә гаилә кыйммәтләре ничек билгеләнә? Мәчетләребез гаилә йылында нинди чаралар үткәрергә ниятли? Әлеге һәм башка сорауларга җавап бирү өчен без бүген студияга Мөхәммәдия мәдрәсәсе директорының беренче урынбасары, гаилә мәчете имам-хатибы, социология фәннәре кандидаты Рөстәм хәзрәт Хәйруллинны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Ва алейкум ассалам. Тамашачыларыбызга, бүгенге тамашачыларыбызга гаилә кыйммәтләре турында китабыбыз, динебез нәрсә турында әйткәнлеген искә төшерсәгез иде кыскача гына. Гомумән Раббыбыз Субханаһу ва Тәала иң беренче кешене Адам алейһиссалам һәм аның хатынын Хава анамызны искә алып, сезне дип парлы итеп яраттым. Һәм гомумән менә бөтен кешеләр парлы торыгыз, күбәйегез, балаларыгыз, сыныкларыгыз күп булсын дигән мәгънәдә Аллаһ Тәала безгә әмерләрен бирә. Шуңа күрә гаилә ул бик мөһим. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям, сөйкле пәйгамбәребез нәрсә ди? Шушы иң хәерле ир шул ки, иң матур муамәләдә хатын кызына аны күрсәтер ди. Шуңа күрә менә гаилә бик мөһим һәм Аллаһ Тәала аны китабында да, сөйкле пәйгамбәребез хадис шәрифләрендә дә аны искә ала. Гаилә кыйммәтләре дип әйттек. Менә бу гаилә йылы дип игълан ителүе дә Россия күләмендә тик торган гына түгел дип уйлыйбыз бит инде без аны. Читтән кергән яман гадәтләр, гаилә мөнәсәбәтләренә токшына башлады, аларны кысырып чыгара башлады.
Бу очракта динибезгә генә түгел, җәмгыятебезгә нинди шартлар тудырырга кирәк, ничек керешергә кирәк, ничек бу кыйммәтләрне кире кайтарырга кирәк дип әйтәбез бу очракта. Гомумән, яңа әйбер уйлап чыгарга кирәкми? Үзебезгә, менә ата-аналарыбызга, әби-бабайларыбызга алар нинди тәрбия биргән, алар ничек торган, без дә шуны өйрәник һәм киредән үзебезнең гореф-гадәтләребезгә, үзебезнең дин тәртипләренә кайтыйк һәм ул җитәр дип уйлыйм. Сез җитәкләгән мәчетнең исеме тик торганнан гына гаилә түгелдер инде ул, әйме? Аның теге ниятләре булгандыр башлаганда, әйме? Менә быел гаилә елына туры китереп, сез тагын нинди чаралар үткәрербез дип ниятлисез тагын? Әлбәттә, гомумән без ел дәврында эшләнә торган эшләрен, менә елда эшләнә торган эшләрен без хәзер аларны тагын көчрәп һәм безнең президентыбыз кул куйгач, гаилә елы дигәч, без шатландык, безнең мәчетебезнең елы, гаилә мәчетен елы дип, һәм иншалла күбрәк менә таныштыру. Күбрәк итеп яшь парлар гаиләләрен булдырсыннар. Булган парларны, гаиләләрне сакларга, чөнки статистик нигезендә бик куркыныч яшьләр олайгач кына, 30-35 яшьтә нәрсәне булдыргач кына. Ondan soň gına gaýle turunda oýlay başlaýym. Biz inşallah şunu tezrek bolsa, gaýlelerini qırsınlar. Onlar maşynasy da bolar, kvartirasy da bolar. Lakin menä şuşa gaýle, çünki äti-enlerimizni, äbi-babalarymyzni iske alsak, alар bit sileydiler, biz ilerişkeş, bir nerse ýok idi, bir qalaq gına bar idi dip. Şoňa görä Allah Taala her nerseni bergen. Hem urtagyndan jyylgan mal bulaýyn diýip, iki kişinin tyrışlygynyň barligi. Şunda Allah Taala bereketini de ona şunda berejek. Көп очракта уллар менә хәзер яшьләр шунда инде безнең вакытта тегенде иде, безнең вакытта монда иде дип сөйләргә яратучан булалар гадәттә тормышта. Менә сезнең гаилә мәчете мисалында әйтә аласызмы? Яшьләр нинди бүген? Allah'a şükür naşer deyip eytip bulmayışın ki yaşlar hazır akıllı, okumuşlu, gılımını yaratarlar. Mesela her birisi okurga tırışa, ol din yağından bulsun mu, ol başka yaqlardan bulsun mu, ol edep, ahlakını tutarga tırışarlar. Hatta elbette biz Kazanda tırgaç, Kazan bit ol megapolis, ol tamırlardan bizni tarta. Köp yaşlar belki şecereni bilmezke mümkünler, lakin köbesi Allah'a şükür etiyim şol, ebiyim şol, babam şol, jidi bunu öğrenirge, buldururga tırışarlar. Gaýle meşite karşısında benim gaýlem bu ýoksurakta tiren tugul. Gaýle meşite karşısında balalarını dinge tartu, din sabaklary berүү karalganmı? Elbette biz gaýle meşite bulgaç, biz bütün gaýleler bilen işlerge tırışabız. Ol beleki bala bulsunmu, ol olaygan, aksakal, akyawlykly apabız, abiyimiz bulsunmu, ol. Şoňa görä bizde en beleki şäkirtlerimiz 3 ýaşda, en uly şäkirtlerimiz 90-ny uzgan indi. Subhanallah. Amin, şulay bulsun, birgelep, şu aldığımıza koygan maksatlarga erişege nasip bulsa idi. Amin. Rahmet. Hürmetli televizor qarawçılar, bir neçe minuttan efirimizni hayırlı gün Tataristan tapşırığı devam ete. Alıp barışı Elza Ahmedjanova bilen biz hazır ilimtede bugünkü tapşırığı bilen ol tanıştırır. Elza, hayırlı gün. Gülnaz, hayırlı gün isənmisiz. Yarta ғasırdan soň diyerlik Qabat Kamal Teatr səhnəsində Dostlar jıyılğan jirdə spektakli səhnə көрәшәк. Dramaturg Tufan Mingnulinның әлеге әсәре бүгінгі көн белән ни кадәр аваздаш икән. Бу һәм башка сорауларны мин Галиәскәр Камал исемендәге театр артисты, Татарстанның ат казанган артисты Алсу Каюмовага бирмәкче булам. Бүген без яраткан артистыбызны студиябызга кунакка китәбез. Уңышлар, Эльза. Әбіз яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.